Келесі елда бүтін дүния жайғы универсиада Татарстан башқаласы Қазанда узачаган һәр кем белә булса керек. Аның рәсми расланган көннәре билгеле, ул 6 июльдән 17 июльгә кадәр булыр дип көтелә. Дөньяда яшәүче татарларны мөһим вакыйгада ни дәрәҗәдә татар халкының теле, тарихы, гырыф-гадәте яңгыраш табар дигән фикерләр кызыксындыра. Безнең иҗат төркеме халыкның үтенечен искә алып, универсиаданың башкарма дирекциясендә булды. Татар федераль милли мәдәни мөхтәриятның 7-нче конференциясендә 2013 елда Казанда узачак Бөтен дөнья җәйге универсиада турында генераль директорның беренче урынбасары Азат Кадыров чыгыш ясады. Төбәкләрдә яшәүче татарлар киләсе елда Татарстан башкаласында булачак вакыйгага аеруча бер кызыксыну белдерә. Универсиада турында тулы белешмә, ягъни аның тәкъдим итү чарасын уздырып булмасмы дигән тәкъдимдә ясалган. Бүгенге көндә универсиада белән кызыксынучылар өчен иш телдә татар, рус, инглизчә рәсми сайт ачылган. Якын киләчәктә французча аралашучылар өчен дә мөмкинлек тудырмакчылар. Кызганычка каршы ул язуларда хаталар күренгәли вакыт татар телендә дә, инглиз телендә дә. Шул эшне без хәзер алып барабыз. Инде универсиадага якынлашкан сайын ул бөтен язуларны яңартып, дөрес иттереп яздырып, ул эшкә фәннәрне, филологларны катнаштырып, чөнки алар төп белгечләр татар теленең шул язуларны яңартырга исәпләребез бар. Әлбәттә инде өстәмә безнең менә татар тарихын күрсәтергә, безнең мөселман тарихын күрсәтер өчен без планлаштырабыз. Хәзер бу бик зур эш алып барыла. Митимир Шарипов җитәкләгән эш Болгар белән Свияж турында инде билгеле, ул яңалык түгел. Без куябыз иң беренчедән безнең Болгар җиренә экскурсиялар оештырга кунаклар өчен. Свияжскида булачагын теләгән кеше өчен әлбәттә Болгар иң беренче урында булачак. Шулай ук без шул экскурсиялар сәбәбен караганда без Беләр ягына да карыйбыз. Анда да экскурсиялар оештырга, чөнки анда да безнең изге урыннар бар, бик истәлекле урыннар бар. Казан борынгы кала татарның мәркәзе, аеруча читтә яшәүче татарлар ата-бабасы ватанында булачак вакыйганы күз уңында тота. Бүгенге көндә Казанда спорт корылмаларын төзү белән бергә тарихи биналарны сөкләндерү дә алып барыла. Аллаһ Тәгалә Алла бирсә, бөтен безгә көчләр бирсә, өлгәреп бетерсәк, менә ул җирләр бик кызык булыр дип күрәбез без безнең кунаклар өчен. Чөнки Казаныбызның, татарларыбызның бик тарихның бик күп өлеше шунда тыелган. Анаевлар, Юсуповлар һәм башкалар бик зур өлешен керткәннәр татар халкының тарихын үстерү өчен. Азат Рифкат улы дөрестлек яссылыгында татарның тарихын күрсәтү мөһимлеген искәртте. Махсус экскурсиялар әзерләнәчәк. Башкарма дирекцияның ишекләре ачык, тәкъдимнәрне тыңларга әзер икәнлекләрен җиткерде. Без рәхәтләнеп һәрбер тәкъдимне бик игътибар белән карыйбыз. Һәрбер тәкъдимгә без бик шат, без аларны карарга риза, без аларны кабул итәргә риза, әгәр дә бик кызык, файдалы тәкъдим булса. Универсиада көннәрендә 27 спорт түры буенча ярышлар узачак. Барлыгы 100 меңнән артык кеше Казанга киләчәк дигән фикерләр бар. Безнең универсиада символы. Без аны Чыннан да универсиада символы ләлә чәчәге ул төрки халыкларның милли үзенчәлеге белән бәйле. Фису белән дә килешә. Ягъни аларның инглиз телендә язылган ю хәрефе универсиада дигән сүздән киткән. Универсиада барган көннәрдә бөтен дөньяга татар халкының телен, гырыф-гадәтен, тарихын күрсәтү ул безнең фикер сөрешебезнең тирәнлегеннән тора. Һәр хәлдә оештыручыларның моның шулай икәнлеген яхшы аңлап эш иткәнлекләре күренде.